Илиште урақ үсті, шексіз басуларда көкіреп өскен туп башақлар шейқала. Тізмелерден комбайн өте аның бункеріннан құйылған алтын біртіклеріні көріп, игенші елмая. Нәқ менә шундай көңілі ел мезгілінде дүнияға келе Исанбай ауылы егіті Рәғип Мәрвәреттин ұлы Бәдірттинов. Районыбызның ғорурланырлық жер улы, социалистик хезмәт геройы, ғұмыры бойы икмәк молдығы үшін күрешкен данлыклы қырбатыры. Дүнияға келу белән беренче авазын да ул басу уртасында салган, туганда ук игенче булып туган. Пишән шарында ул вакытта 45 елны пишәннәр соңга калган булгандыр инде сугыштан соң. Мине бөтенләй басуда тудырып алып кайткан. Пишән җыярга колхозга пишән җыярга барганнар да, яни кей шунда ширләп, атка салып алып кайтканда мин шунда юлда туып кайтканмын инде. Кіндік әбилер жиылғанда бір әбиге әйткәннәр дә инде. Ул тәвәккәлләп шулай итеп кіндікне кисеп, шулай итеп мин шундай басу малай булып киткәнмен инде. 52 елны Исанбай 7 еллык мәктәбенә укырга кердем. Без аны 8 класс итеп 60 елны тәмамладым инде 8 классны. Ondan sonra 8'inde tutarı bilen kombayn yardımcısı olup taşladım. Küz günü Andrevka Orta Mektebi'ne okura gittim 9. klasga. Şunda traktör hünerine de okuttular, traktorist, maşinist provası alıp çıktı 11. klas bilen. Mektepte okuyan şurada 2 yıl kombayn yardımcısı olup işledim. Мектепне тамамлау белән 1 ел үзаллы комбайнчы булып эшләп алгач, яшь егет армия сафларына алына, 3 ел Германиядә элемтә полкында хезмәт итеп кайта. Армиядан кайту белән колхоз председателенә гөрә социалистик турыда мине чакырып алып, шулай итеп колхозда калырсың инде. Энекәш дип нинди генә эш курсалар да тыңлап эшләй башлады мине колхозда. Küzlükte özüme kombayn verdiler başta, eski kombayn indi, SK3 markalı kombayn. Şundan onda 1 yıl işlegenden soň, ona kalgan yıllar SK4, SK5, Niva kombaynlarında şeratım geldi indi. Bütün aslında tip şoğul kombayner buldu. Boş vakitlarda zep şaşırlarında traktörde oturup işlerge şaşışı bulup taşlara turup kendinde. Шулай шык төшкәнче дип төнгә кадәр, яңгырлар башланганчы дип ялсыз ел артыннан еллар үтә. Барлыгы 25 тапкыр уракка төшә Рәгыйп Мәрвәреттин улы. Безнең Октябрь колхозы булай да уңышы әйбәт алды инде. Менә мин хәтерләйм инде 78 yılda яңгырлы булды. Анда 35-36 средний уртача уңыш алган ел булды инде бу вакытта. Үзем комбайнда эшләгәндә иң башта борчак уруга төшүп китә торган идем инде. Борчакларны урып тизмәләргә салып бетергәч, аннан соң суктыра башлый торган инде. Азаккы bunkerni qorabıday bilan to'xtay turgan edi, menga qoldiralar edi aslında da. Va senin ne akmalatda aybat shaga kombaynda ishlay aybat ishlay, otilmay ishlaysan deb aytganda, menga qoldiralar edi qorabıday suvarga. Şaşı şara bo'ldiysa da 4-5 kilometrga jeyolib bora turgan edik. Saat Jiriga biz ismini olishni turgan, 2 ismini shasha turgan edi. Saat jiriga ishga borib, tege ish kombayn shashuvchilar to'xtagan, biz borganda to'xtaylar. Kombayn silkalarni, traktorlarni birgalab, maylab, qarab, shuni ismini olishtirib, 12 soat ishlay turgan edi. Mana shashuvchilarda endi. U vaqtida to'g'ri shiq
Düşkənşe şeytan saat 2'lərə, 1'lərə şaqlı olur. Hər günlü işləməliydi indi. Ondan soңғы maşinaға oturub qayta тұрған едік те, ертең сағат 6'da dağın уже işə getə тұрған еді. 3-4 saat, 4-5 saat yoqa жетə тұрған болғандар енді ол вакытта. Жай буе bir тамчы яңгыр яумаган 1982 елда Октябрь колхозының алдынгы механизаторы Рәгыйп бар хезмәттәшләрен илһамландырып 11,030 центнер ашлык җыйнап ала. Илеш игенчесе куйган яңа рекорд бөтен республиканың горурлыгы булып китә. Моңа кадәр күп еллык хезмәте, югары күрсәткечләре өчен 1975 елда 3-нче дәрәҗә, 79 елда 2-нче дәрәҗә хезмәт даны орденына лаек булган Рәгыйп Бадретдиновка 1-нче дәрәҗә хезмәт даны орденын тапшыралар. Шулай итеп, ул социалистик хезмәт героена тиңләшә. Зур вакыйга булды инде. Ин башта мен бу инде ишетү белән колхоз председателе Яхинави звонить итте, син үткәнсең бит, сине 1-нче дәрәҗә биргәннәр дип шундый хәбәр белән шатландырды инде. Соннан Уфадан, редакциyadan, телевизорлардан килеп, журналистлар килеп, әйтеп, шундый вакыйга, зур вакыйга булып Бар тырышлыгын, гомерен иген үстерүгә багышлаган Рәгыйп Марваретдин улының хезмәте югары бәяләнә. Бүген дә ул районда иң хөрмәтле шәхесләр рәтендә. Әмма ничек кенә булмасын, мин алдынгы идем, иң югары күрсәткечкә ирештем дигән сүзләрне аннан ишетеп булмый. Бигрәк тә тыйнак, тыныч һәм гади ул. Шын хезмәт кешесе. Хәзер эшләүдә элекке кебек авыр түгел бит. Техникалар хәзер яңа техника bir qarab tursam tuzanmalar kabina kira turgan түгел, televizorun deyin radiosun tanlab verirler bütünde kombaynerlar. Hozirgi yoshlar aytira kiraganda ishni yaratib da barmaylar. O barqa sharında kombaynerlarga so'z aytasi endi ular ishlaylar. Amna mal asrav kamida bitinde xalq mal azraq tutar. Pişenler yalanlarda pişen şabılmay. Ve bizim özümüzün kolxoz toraldı bitinde көрші Урожай колхозuna бердилер ярты жерден яртысы Ихсанов фермер хозяйствосында. Олар жерни bir tөгүндө калдырмай шешеп, эшкәртеп баралар инде. Шонсы сыйындыра инде, шөп үстүрмөйлөр басуларда. 1986 елда Рәгыйп Бадретдинов Жданов исемдәге колхозда партком секретаре итеп сайлана. 90-92 елларда Сүн совхозында директор урынбасары, 90-92 елларда Сүн совхозында директор урынбасары, 93 елдан Октябрь колхозында ындыр табагы машинисты, ары таба хаклы юлга чыкканчы почтальон булып эшли. 1985-90 елларга БССРның югары советы депутаты итеп сайлана. Рәгыйп абыйның тормыш иптәше Шушук Исанбай авылы кызы Нурлыхыда апа күп еллар Октябрь колхозында бухгалтер булып эшли, аннары почта бүлекчәсен җитәкли. Кунакчыл, мөлаем йөзле хуҗабикәнең өен үзе чиккән чәчәкләр сурәтләре бизи. Бадретдиновларның тату гаиләсендә 4 уллары, 1 кызлары үсә. Ә бүген инде 10 оныгының шаугыр килеп үсүенә куанып яшиләр. İkimiz bir aldan kılıp çadırına yapıp şunda tanışıp gittik. Bir yıl yarımdan dostlaşıp verdik de birleştik. Rahip mık evet kişi. Ol eşek, birinci değil. Ol sabır. Yırtıp tura ol. Metraj ol şeyin koynatıp şeyin işip mal arasında yürüyündü. Talışkanımız da olmadı indi. Allah'a şükür bir tez ötüp gitti 48 yılda. 49 yıl yaşayız. Рәгыйп абыйның уллары Азамат белән Алмаз икесе дә фермер, әтиләре тәҗрибәсенә, киңәшләренә таянып, үз эшләрен алып баралар. Әтигә ашап ашлык үстерәбез инде, икмәк үстерәбез. 100 гектар җиребез, 100 гектардан артыграк җиребез бар. 30 алдан артык
ірі-мөгізлі малларыбыз бар дегендей. Басуда арпа да бар, будай, қора будай, рапс үстерәбез. Әтинең яшенә карамастан, бүгенге көндә дә ул жүгереп йөри. Иртә таңнан торып, малларны караша безгә. Әтибез белән горурланабыз, әтибезне яратабыз. Һәр вакытта сораулар булганда, ярдәм кирәк булганда, әтибез кырына йөгерәбез инде һәр вакытта. Герой исемен йөрткән Җир улының тормышы да үзе кебек гади, хәзер инде олыларча салмак кына бер җайга тәгәри. Шулай да Рәгыйп Мәрвәретдин улы бер дә кул кушырып утырмый, үз хуҗалыгын тота, улларына ярдәмләшә. 17 август көнне ул күркәм юбилеен 75 яшен каршы ала. Шул уңайдан аңа иң беренче чиратта Корычтай ныклы сәламәтлек телибез. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, Нурлы Хода апа белән тигезлектә яшәргә язсын. Гомерегез озын, тормыш күгегез аяз булсын. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.